Шуннан да күп милләтле Сембер Ульяновск өлкәсендә татарлар төбәкнең иҗтимагый һәм сәяси тормышында узак еллардан бері аерым бер урын алып тора. Аларны министрлар, шәһәр җитәкчеләре, район башлыклары һәм төрле дәрәҗәдәге депутатлар арасында да күрергә була. Татарский народ один из коренных народов России и второй по численности в Ульяновской области. Его представители бережно сохраняют и примножают богатую национальную культуру и традиции. Украшают многонациональную российскую культуру. Вместе с другими народами укрепляют и развивают экономику нашего региона. Иң беренче татар милли мәдәни автономиясе дә моннан 25 еллык нәкъ менә Ульяновскида оеша. Аның составына 10-дән артык фән эшлекләре, мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләре кергән. Автономия беренче чиратта үзенә максат итеп, өлкә мәктәпләрендә ана телен укыту мәсьәләләрен куя. Бу уңайдан авылларда гына түгел, шәһәрдә дә проблемалар байтак әле. Преподаватели татарского языка проблема. Вот в первой школе мой сын младший учится. Из 1500 учеников один он учился татарскому языку. А там финансирование от количества учеников и, соответственно, там 50 рублей что ли платили. И, в принципе, вот на эти деньги никто не соглашается. Вот эти вопросы, конечно, нужно решать. Губернатор белән булган очрашуда мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан өлкәдә оештырылучы чаралар хакында бәян итте. Һәм өлкә хөкүмәтенә мөселманнарның рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерүдәге уңышлы эшчәнлеге өчен рәхмәт белдерде. Бу уңайдан чыннан да төбәктә планлы рәвештә зур эш алып барыла. Мы со своей стороны создаем самые разные и неизменно комфортные условия для сохранения национальных традиций татарского народа. Выделяются целевые субсидии на реализацию социально значимых проектов. Организована работа кружков по изучению татарского языка и культуры в школах. 4 раза область принимала федеральный Сабантуй, уже давно ставший общим праздником для всех народов России. На татарском языке выходит телепередача и издается газета. Совместно реализуются благотворительные, образовательные и многие-многие другие проекты. Съезд делегатлары белән очрашу азагында өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе рәисе губернаторга рус телендәге татар дөньясы һәм татар халык ашлары китаплары белән бергә яңа гына аерытылган юкә балында бүләк итте. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.